Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар, күркәм чаралар барысы да безнең күз уңында. Бүген безнең тапшыруда. Казанда Татарстанның атказанган артисты Владимир Васильевның иҗат кичәсе узды. Менә ул чип-чиста вокалист битендә бер уйлаганда. Ул режиссер да, үзе сценарийлар да яза. Үзе безнең сәнгать җитәкчесе, безнең лектория. 20 ел сәхнәдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Татарстан Республикасының атказанган артисты Владимир Васильевның иҗат кичәсе узды. Ул бас тавышлы җырчы, филармониядә музыкаль әдәби лекторияның сәнгать җитәкчесе. Шул хезмәтендә генә дә күпме тамашачыны югары профессиональ композиторлар, яхшы җырлар белән таныштырды. Чарада арияләр, романслар, җырлар яңгырады. Шул хакта безнең сюжет. Резида Ахьярованың шагыйрь мәхәббәте операсында Газраил, Джузеппе Вердиның Трубадур спектаклендә Феррандо, Доницеттиның Лючия де ла Мармурында Раймондо, 20 ел эчендә сона бетергесез партияләр, бихисап образлар тудыра ул. 20 ел бер көн шикелле үтте. Дөресен әйткәндә, нәрсә генә булмады, кайда гына җырламадык, нәрсә генә җырламадык, кем белән генә җырламадык. Күп нәрсә сөйләрлек әйбер бар. Сөйнәм мин менә мондый тормышыма. Сәхнәдә 20 еллыгын гына бәйрәм итсә дә, дөресендә инде кичкенәдән тамашачы каршында ул. Чаллыда музыка мәктәбендә укыганда баянчы буларак та чыгыш ясый. Казан консерваториясендә укыганда Салих Сәйдәшев, Илһам Шакиров, Глинка исемендәге төрле дәрәҗәдәге конкурсларда җиңә. 2005 елда Чиләбедә узган чарада аңа хәтта иң яхшы бас тавышлы җырчы дигән диплом да тапшыралар. Без тиешбез шул җыр аша тамашачыга үзебезнең фикерләребезне, үзебезнең ниндидер тирән дөньябызны менә җыр аша, сүз аша тамашачыга җиткерергә. Габдулла Тукай исемендәге музыкаль әдәби лектория бүлеген Владимир Васильев 2014 елдан бирле җитәкли. Аның кул астында үз холкы, фикере булган иҗади 14 кеше. Ул инде олы йөрәкле кеше, аның күңеле чиста, саф, эшкә ул бик җаваплы. Карый, бездән дә җаваплылыкны сорый инде. Ул бит әле җырчы гына түгел, аның беренче белеме тарихчы да. Менә аның бу белеме үзенең эшчәнлегендә бик тә ярап куя дип әйтергә кирәк. Аның менә шушы эшчәнлегенең бер нәтиҗәсе филармониянең менә шушы бүлегенә багышланган китап чыгарудадыр дип уйлыйм. Владимир Васильев җитәкчелегендәге әлеге бүлек классик әсәрләрне киң тамашачыга җиткерү өчен төп максаты дип саный. Яңа елга балаларга Нихачуха, Буратино, Бременские музыканты кебек спектакльләрдә куйганнар. Режиссеры, әлбәттә, инде Владимир Васильев. Чип-чиста вокалист битендә бер уйлаганда. Ул режиссер да, үзе сценарийлар да яза. Үзе безнең сәнгать җитәкчесе, безнең лекторияның. Менә ул һәрберсенә өлгерә, аннан соң ул искиткеч яхшы администратор. Аның кебек концертлар ясый белүчеләр, алучылар бик әзер дип уйлыйм Казанда. Ул нәрсә тели, шуны эшли ала. Ул безне җыя, менә ул безнең бөтен яктан безнең киемнәр ничек тырышты, безгә костюмнар, менә безгә бик күп костюмнар алдылар, аяк киемнәре. Ул үзенең артистлары өчен, безнең бүлек өчен бөтенесен дә бирергә тырыша. Һәм шул ук вакытта безнең белән бергә җырлый да, эшли дә, иҗатта итә. Владимир Васильевның иҗат кичәсендә аның укучылары да чыгыш ясады. Алар да инде төрле дәрәҗәдәге конкурсларда лауреат булган. Владимир Васильев өчен иң мөһиме юбилей концертларын. Менә бүген 20 ел профессиональ сәхнәдә дигән программасын ул оркестр белән бергәләп, Татарстан халык уен кораллары дәүләт оркестры белән бергәләп тәкъдим итә. Һәм дә аның оркестр белән бергә дуслыгы
20 ел буенча бара дип әйтергә була. Менә мин монда концертта беренче мәртәбә оперныга мин эләгә алмадым. Аннан соң мин аңлый алмам дип шулай торып бармадым. Менә монда мин с удовольствием утырам тыңлап. Шул хәтле менә бирелеп тыңлыйм мин аларның җырлаганына. Менә даже кайсы вакытны биеп тә алам аларның җырлаганда. Мин бик шат менә шундый кичәгә мине чакырган өчен. Кеше надан булып үсмәсен. Классический, современный, барыбер сәхнәдә катнашса, аның күңеленә байлыгы туыла. Шунысы шатландыра Владимир Васильевның дәвамчысы да бар. Улы Александр да әтисе юлын сайлаган. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.